хөрмәтле телетамашачыларыбыз. Бүген тапшыруыбызны Татар үзәгенең Тарих һәм этнография музееннан башлыйбыз. Яхшымысыз, кадерле туганнар. Музейда язучы Якуб Занкиев турында мәгълүмат, кызыклы экспонатлар, Себер татар халкының йорт җиһазлары, төрле экспозициялар бар. Экскурсиялар, мәдәни чаралар Татар үзәгендә атна сайын була. Илнар, әйдә Татар үзәгенең беренче катында булган "И туган тел, и матур тел" дип аталган шигърият конкурсын карарга. Әйдә. 4 мартта Себер татар мәдәният үзәгендә узган шигърият конкурсында Тубыл шәһәре һәм районнан килгән катнашучылар дөнья күләм танылган һәм җирле шагыйрьләребез иҗат иткән шигырьләр сөйләделәр. Халыкара туган тел көненә багышланган чарада зур, бай тарихлы, җырлы, моңлы телебездә күп шигырьләр яңгырады. Төрле милләт һәм төрле яшьтәге катнашучылар сәхнәдән талантларын күрсәттеләр. Саны беләм, бишка саны мин, сыннарны да таны мин. Биш кызыкта, биш чырмак, биш малайда, биш күлмәктә, нәг биш кеше бар. Бабаның биш теше бар. Йолдызында биш канат, саны мин кабат. 1, 2, 3, 4, 5. Бишка хатлы саны мин. Балар бер эше, кайда ятканчы, анием арып эштан кайтканчы, бик тәмле ашлар пешереп куйсам, сулар китереп, иданны юсам, бүтән уй ичә. Нурланыр иде, дип уйлый сафар, кыз булсам агар. Һәм тәрбиячеләр, бүгенге бәйге халык ара туган тел бәйрәменә багышланган. Җир шарында бик күп төрле телләр бар. Һәм аларның барысы да кемдер өчен туган һәм кадерле. Телебезне саклап калу һәм югалтмау безнең һәрберебезнең төп максаты бер. Юкка гына әйтмиләр, теле барның иле бар дип. Маслов авылы мәктәбендә татар теле әдәбияты укытылмаса да, бу мәктәптән дә катнашучылар булды. 9нчы мәктәптә татар теле түгәрәге 2нче ел гына алып барылса да, ел саен бу мәктәп укучылары бәйгеләрдә теләп катнашалар. Быел да бу чара укытучыларның әти-әниләренең тырышлыгын күрсәтте. Борын саман булган дибер бабай. 3 баласы булган, 3-сі дә малай. Тик узаралар, татлы тормаганнар. Дерсен һаман суккан, хурлаганнар. 1 минутта алга алып, элеңне сөйе була. Яллап йөргән пәсигә сөт салып биреп була. 1 минутта сорауларга җавап бирергә була. Дөрес җавап бирә алсаң, бишле алырга була. Бәйгедә рус, татар, әрмән телләрендә şiirler яңгырады. Çevre her şey ve sensiz olduğu her şeye ihtiyacım yok. Her gün aynı yüzler ve sadece haftadaki böyle gerekli sözler dilleri birleştiriyorlar. Önce asla sevmedim ve şimdi bunu anladım. Sadece hakkımızda her düşünce gelince. Eğer sen ayaklanmasın, yaşırga var mı hakkın? Işınlar жиле halkıma, tabar yana yakutlar. Seberimde tuvar tağın, bulatlar hem yakutlar. İzge irken seberime, hoş geliriz tuğanlar. Kalacayıp karşı alır, seberimden tuğanlar. Дәрәҗәле жюри әгъзалары чыгыш ясаучыларның сәнгатьле итеп сөйләүләрен, артистлык осталыкларын, дикциясын, милли костюмнарын карап бәя бирделәр. Катнашучылар, җиңүчеләр дипломнар белән бүләкләнделәр. Дипломантлар бүләкләргә дә лаеклы булды. Зур рәхмәт апаларга, укытучыларга, әниләргә, әтиләргә, татар телендә балаларын сөйләргә өйрәткәннәре өчен зур рәхмәт сезгә. Балалар
татарча, туган телендә сөйләгәннәре өчен Аллам аларга сәламәтлек бирсен, шатлыклар бирсен, бәхетле тормыш кизергә насыйп итсен. Вы молодцы, все участники конкурса это уже победители. Диплом лауреата 3-й степени дипломом награждается Эльмира Папиян. Средняя школа номер 5. Руководитель Хасанова Марселье Жаман. Дипломом лауреата 2-й степени награждается Регина Фазылова, руководитель Торышева Гульшат Тимирхановна, Ачирская средняя общеобразовательная школа. Диплом лауреата 1-й степени дипломом награждается Лениза Азанова, руководитель Ниязова Баниса Сунгатуловна, средняя школа номер 15. Так, сейчас, значит, награждаем лауреатов старшей возрастной группы. Награждается дипломом 3-й степени Рузиля Юнусова, руководитель Тимиргалиева Зухраса Сибхатова. Дипломом 2-й степени награждается Фаурия Ниязова, руководитель Симонова Алсу Откашуна ЦСТК. И благодарственное письмо Алсу Симоновой, руководитель. Диплом лауреата 1-й степени дипломом награждается Римма Шарипова, руководитель также Симонова. Она здесь. Так, а сейчас в заключение я хотел бы сказать несколько слов. Бірнеше сөз айтып кетмекші болам. Мен енді нечаншы мәртебе мұнда жюриде қатнашам. Шоның үшін биылғы бәйгеде 4 категория бойынша қарадық, 4 яқтан қарадық шығышларны. Бірінші эмоционаллық, сөз ұсталығы, андан соң тағын халыққа жеткіре алу, дұрыс етіп сөйлеу. Мына шуындай нейлер бойынша қарадық. Әм өткен елгі білән чағыштырып айтып кетесім келер. Тіл яғынан ең бірінші. Өткен ел 15-ші мәктәпті оқима, қайда башқа орында оқима, татар авазларын дұрыс етіп әйті білмеулеріне әхемиет еткен едім. Бұл елі андай нейлер ұшыратмадым, дұрыс сөйлейлер. Оқытушыларға, тәрбиетшілерге, әзірлеушілерге зор рахмет мұның үшін. Балалар да, яшьләр дә үз туган телен беләләр икән. Илнар, беләсеңме, татар үзәге артистлары шәһәрнең халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә татарча җырлар җырлап, милләтне танытып, тубыллыларның кәйфләрен күтәрделәр. Хөрмәтле хатын-кызлар, бәйрәм белән сезне. Сезгә күтәренке кәеф, сәламәтлек телибез. Безнең тапшыруыбыз тәмам. Исән, сау булыгыз. Сау булыгыз.